Эх, Диана. Нишлерге? Кірігіз. Сенен жырлар, кішілер үшін. А сен кейінесін клубқа кебек, халыққа якынрақ боларға керек. Исәмесіз Фанис Фердинандович? Міне, таныш бұл. Муды, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Барғы зауылға. И нормально кейін. Bulab iser idem hallerime körür bulsan dengizler geçer idem mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele seyudunu söndürmişe ömürge saklıyık ele mehabbet köprülerinden barlaşa batılıyık ele seyudunu söndürmişe ömürge saklıyık ele. Фанис Фердинандович әйте бит. Гафу ет, режиссер. Мен бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунысы хәзер модны. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, йөрәгеңә дип булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылык әле, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклык әле. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылык әле, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклык әле. Хыялымда сине йөртәм, кирәк түгел миңа бүтән, канатланып йөрим күптән, көнне-төнне сине көтәм. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылык әле, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклык әле. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылык әле, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклык әле. Вот это я понимаю, современный подход. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылык әле, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклык әле. Мәхәббәт күперләреннән барлаша батылык әле, сөюдүн сүндермичә ömürгә саклык әле. Сөюдүн сүндермичә ömürгә саклык әле. Ömürгә саклык әле. Міне, хит.